Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне, мин Назлыгөл Сөнгатова. Мин Байбулат та шушы сәламнәргә әлбәттә кушылам. Табигатьтә яз, һава торышы шәп, җырчылар да майын гөрләтеп уздырырга әзер. Нәкъ шулай күпләр төрле илләргә сәяхәт итәргә җыена, тулырак алдагы 1 сәгать барышында сөйләрбез. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Назлыгөл, син нәрсә көтәсең ул? Нәрсә булсын инде? Бөтенебез сыман премьераны көтәм. Башка көтәргә кирәк түгел, чөнки премьераны хәзер үк каршы алабыз. Экраннарда Алсу Вәлиуллина. Kullar meni süye bişiklerge salgan kullarım so'nggi dilbinarim menga berib o'zi quruq qolgan kullarım Kullar kirlerimni yuvib topaslanib bitken kullarım Utda pişip salqin mardaşib Siyerlenib bitken kullarım Yaşlı kızlar kuluna da almaştırmam engey kulunu şul kullar bilen doğunu bir bak erkeleşin engey kızını şul Музыкаль каймак хит парадының 9-нчы баскычын Лилия Гыймаддиновага тапшырабыз. Озакламый Лилия гаиләсе белән ерак сәфәргә чыгарга җыена. Нәкъ шулай аларны 14 сәгатьлек очыш көтә, тик кая очканнарын гына әлегә сер итеп саклый җырчы. Анысы сер булса да, менә хәзер тыңлаячак җырның исеме инде беркемгә дә сер түгел. Шулай гына дип аталган композиция белән Лилия Гыймаддинова сезнең экраннарда. Таңнар безгә бәхет өләшкәндә Тирек шымлашар теләкне Сине генә сөйгән, синең өчен типкән Тыеп кара ярсу йөрәгне Шулай
Күңел аңлашканда дөнья башка булып тоела. Бердән берем асыл ярым итеп минем җаным сиңа сыена. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгына, сөюдүнда яндыргына, яндыргына, яндыргына. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгына, сөюдүнда яндыргына, яндыргына, яндыргына. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгына, сөюдүнда яндыргына, яндыргына, яндыргына. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгына, сөюдүнда яндыргына, яндыргына, яндыргына. Әмәне киләсе җырчыбыз үзенең туган көнен сәхнәдә уздырачак. Кем инде ул бәхетле? Яңа Йолдыз проекты финалисты Марсель Закиров 31 майда Стәрлетамакта булачак Татарча Солянка концертында сәхнәдә җырлаячак туган көнендә. Шулай ук әлеге концертта талантлы татар һәм башкорт шоу бизнесы йолдызлары да булачак. Бик шәп күңелле кичә көтелә дуслар. Сез дә килегез. Хәзер игътибар экраннарга Марсель Закировны җырлатабыз. Кояш минем күңелемә, күзеңә карап туймыйм. Тик йөрәгемдәге сөюне нишек әйтергә уйлыйм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Мәхәббәт сөю билгесе, роза чәчәге белән. Иң кызылын аларның җыен, синең яныңа киләм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Яратамын җаным диye, чәчкәләр сузам сиңа. Йөрәгемне бүләк итәм, син генә кирәк миңа. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда,
Сиңа диеп җыйган кызыл розалар Алтында сөям диеп сайрый кошлар Яратам дип күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлап та минем кулымда Сиңа диеп җыйган кызыл розалар Дуслар, сезне 27 май TMTV премиясын тапшыру тантанасына чакырабыз. TMTV телевизион премиясына 8 ел шикләрне белмәүче музыка бәйрәме. 2015 елдан башланган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляция аша йөзен төрле почмакларыннан күзәтә. Яратып көтеп ала. Анда шулай кызыл келәм, экстравагант образлар, кызыклы номерлар, бик шәп бәйрәм көтелә. Казанның нәкъ үзәгендә пирамида концертлар залына сез дә әлбәттә рәхим итегез. Ә без дуслар рәхим итеп хит парадны дәвам итәбез һәм сүзне Казан егетләренә тапшырабыз. Карыйк. Yazlar bulып yanıma келші Ай нұрына көрші түнәрім Үміт сүнмей хаман күтәм Бірден бірім сүйгәнме Yazlar bulып yanlarıma келші Ай нұрына көрші түнәрім Үміт сүнмей хаман күтәм Бірден бірім сүйгәнме Yazlarga kaldırma Sağışta yandırma Hayda seni güzelim Güde seni yüreğim Yazlarga kaldırma Sağışta yandırma Hayda seni güzelim Güde seni yüreğim Benim yürek seni küter Kayda iken nazlı yazlarım Көңіл гүлім шәшәк атты Бірден бірім сүйгәнім Минем йөрәк сені көтә Кайда икән назлы язларым Көңіл гүлім шәшәк атты Бірден бірім сүйгәнім Язларга калдырма Сагышта яндырма Кайда сені güzelim Көтә сені йөрәгем Язларга калдырма Сагышта яндырма Кайда сені güzelim Güzel seni yüreğim Yollarla kaldırma Sağışta yandırma Kayda seni güzelim Güzel seni yüreğim Yatlarla kaldırma Sağışta yandırma Kayda seni güzelim Güzel seni yüreğim Yatlarla kaldırma Sağışta yandırma Kayda seni güzelim Güzel seni yüreğim Yatlarla kaldırma Sağışta yandırma Kayda seni güzelim Güzel seni yüreğim Әмна Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бәриева май аен эш һәм ял белән аралаштырып алып бара. Ай азагында күңелле сәяхәт көтә дип шатлыгы белән уртаклашты җырчы. Бу шатлыкка тагын бер яхшы хәбәр өстибез. Ул дуслар бу атнада хит парадта тагын бер позиция өскә күтәрелде. Айгөл Бәриева 6-нчы урында. Күңелеңдәге
ko'tarmas ishim bo'lsin ekan yana shanda ol yurakli kishi ko'zi yoshlari tomg'an shoqda qo'shib olirlik bo'lsin onam qo'yni quchog'idan yasharishim kuch tusin yasharishim davom etu bor muhabbat kuchi umring bo'yi bo'lsin ekan sen deb yashar kishim yashab yami davom etu bor muhabbat kuchi umring bo'yi bo'lsin ekan sen deb yashar kishim sharobsizdan bosh egilib tamam ordim deganda tik bir so'zi bilan qobar qonib qo'ysin nariga ko'nglingdagi og'ir toshni yolg'iz ko'tarmas ishim bo'lsin ekan yana shanda ol yurakli kishi yasharishim davom etu bor muhabbat kishi umring bo'yi bo'lsin ekan sen deb yashar kishim yashab yami davom etu bor muhabbat kishi umring bo'yi bo'lsin ekan sen deb yashar kishim Син каверлар жырлыйсың, сеннән дә матуррак жырлаучы юк. Күптән TMTV премиясына эләгәсең, кызыл келәмнән узасың килә. Димәк, синең вакыт җитте. TMTV телеканалы оештырган минем соло дип аталган кавер бәйгедә катнашырга кирәк, дуслар. Яраткан җырыңа кавер яздыр, аны инде социаль челтәреңә TMTV премиясе 2023 хэштеги белән урнаштыр. Үзеңне TMTV каналыннан күр, TMTV премиясына билетлар от. Инде бәйге турында тагын да тулырак мәгълүмат TMTV Татар сайтында. Сиңа уңышлар теләп калабыз. Һәм инде үзебезнең музыкаль кайма хит парадын дәвам итәбез. Чираттагы резидент Айгөл Хәйрнасова сезнең экраннарда. Tımlar
Muzikal qo'yma hit-paradan olg'a taban davom etamiz. Alдағы qatnashuvchilarimiz Jirli oila Gulusa Hamzokir Shohbon. Gulusa xonim may oyida o'zashaq 2 konsertini hozirlana, yangi jirlar da to'pli ekan ol. Ijod yoshlarga energiya studio. Hozir uzoqqa so'zmiq, duetlarini tinglaylik ham do'stlar, bizda energiya olaylik. Günləşib qoyarasın bardıya Yaşa məni nazlab qına Toşısınlar ki sensin dayıma Yarat məni Bu günlərdə gül yaz basın Yarat məni Yaşım senin seyu bilen Senin seyu mina dava Senin bilen gene canım Senin bilen Atlayım baxıtına tapa Min seni yazlardan izlep taptım Min seni üzüme arattım Min seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat məni yarattına Günləşib qoyarasın var dünya Yaşa məni nazlab qına Taşısınlar hislensin dayıma Yarat məni Bu günlərdə gül yaz basın Yarat məni Canlarına gelsin yutulsun Sine güne siyemin Senin için güne yanıp giyemin Senin için güne giyemin Sine güne siyemin Senin için güne yanıp giyemin Senin için güne giyemin Min seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat məni yaratkına Günləşib qoyarasın var dünya Yaşa məni nazlab qına Toşısınlar ki sensin dayıma Yarat məni Bu günlərdə gül yaz basın Yarat məni Canlarına gelsin yutulsun Birgə qaza Lay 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 Jurshi Ruslan Trapeznikov moyina tugal maqsadlar qo'ygan. 2 klip tushirasi bor ekan onun, amra qiziq, ondan so'ng narsa ish kelgan edi. Narsa bo'lsin endi, ish bitgach yo'l etirga yo'ray. Demak, u da yo'l etashak. Ruslanga o'g'ishlar tilab, hozir esa Liliya Hamidova bilan duetin taqdim etamiz sizga da. Sinoq buranlarda buran ishlarinde qolding endi buranlarning do'lg'an tishlarinde Uradi da qushog'ina urladi seni buran hoppa buran ishlaridan seni ko'rganday Buran duli, buran tanli
Adashma zinhar adashma Uranlar arasında Sensiz qalam buğay indi Boranlar arkasında Men adashmam bütän sina vaqtda berem Buran bo'lar edim kelsadir ko'shimdan Aşık shuni kutam sen shigasan sima Buran tinmay Burana shuni kishlar Oppoq buran ishlarimdan Kelib shag'arsin tislar Buran duli, buran tinmay Burana shuni kishlar Oppoq buran ishlarimdan Kelib shag'arsin tislar Buran duli, buran tinmay Burana shuni kishlar Oppoq buran ishlarimdan Kelib shag'arsin tislar Жүріші айды бик білесін келсе, бик білесіңіз келсе, отпуск алып, рәхәтләнеп 6 айга барып кайткан. Менә аннан соң әнисе янына Әлмәткә барып килергә дә өлгергән. Аида TNTV Production командасы белән төшерелгән клип белән бу атнада 2нче урынны яулады. Аны котлыйбыз һәм сезгә клипын тәкъдим итәбез. Бергәләп карыйк дуслар. Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Исеңдәме кошлар моңа тыңлап Үткәрдек без язгы кичләрне Уйларыбыз һәр чак бер булса да Яшердек без сөю хисләрен Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме дустым серләр уртак Сүзләребез безнең бер иде Гомер үткән юллар кисешмәгән Бүген безнең сөю юк иде Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә
Дуслар, безнең социаль шелтәрләргә язылыгыз, рәхим итегез. Яңа чыккан тапшыруларны, яңалыкларны биредә күзәтеп бара аласыз. Абсолют җиңүчене билгеләгәнче, Башта барлык резидентларны искә алып чыгыйк. Yıldızlar yazalar Hislerimde Allah'ta benim kolumda Sina deyip şiirim kızlar ozalar Yağlarına kaldırma Sağışta yandırma Hayda seni güzelim Güde seni yüreğim Yaşar için devam etu Ömrün boyu bulsun iken Sen deyip yaşar kışın Ağlar elim şuralar Ağışlarım Keşke canı jiller iskeler Yarat beni Gönüllerde gel yaz basın Yarat beni Canlarla gerisi yük olsun Buran dönmey Buranı şunday kışlar Apak buran eşlerinden Gip çıkarsın kızı İsindebe yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anadolu'yum o hisler isimde Хит-парадның беренче урын иясендә игълан итәбезме? Әлбәттә, ул Ришат Фазлый Әхмәтов. Күптән түгел генә аның җыры дөнья күрде. Ә менә хит-парадта ул TNTV Production командасы төшергән клип белән лидерлар позициясенә күтәрелде. Әлеге җиңү белән котлыйбыз һәм инде әлбәттә сүзне үзенә тапшырыйк әле. Брат, тойгыда да шатлыкта да бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рахмат сезгә, җегетләр, рахмат. Бик зур рахмат. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәз. Ура! Үкенмә үткәннәргә Үкенмә киткәннәргә Үкен син дус булып йөреп Сереңне сүткәннәргә Үкенмә үз-үзеңә Кешеләрнең сүзенә Һәр вакытта дөресен әйтеп Туры кара күзенә Үкенмә үз-үзеңә Кешеләрнең сүзенә Һәр вакытта дөресен әйтеп Туры кара күзенә Үкенүләр сагышлар Югалтулар табышлар Һәр кемгә дә аерым-аерым Бирелә шул язмышлар Үкенмә үз-үзеңә Кешеләрнең сүзенә Һәр вакытта дөресен әйтеп Туры кара күзенә
Өкінме өз-өзіңе кішілерінің сөзіне Әр вақытта дұрысын айтып тұр қара көзіне Зорланма білгенлерге, қарама күлгенлерге Ышанма мәңгіге дейіп, вәгдәләр бергенлерге Өкінме өз-өзіңе, кішілерінің сөзіне Әр вақытта дұрысын айтып, тұр қара көзіне Нәрсәгә кирәк мин сиңа мондый килеш? Өз-өзіңе, кішілерінің сөзіне Әр вақытта дұрысын айтып, тұр қара көзіне Әр вақытта дұрысын айтып, тұр қара көзіне Достар, biz sizga Атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын тәкъдим иттек. Май айларын кайда һәм ничек үткәргәннәрен дә сөйләп бирдек. Шуның белән музыкаль каймак хит парады ахырына якынлашты. Аның алып баручылары мин Назлыгөл Сөнгатова Һәм мин Байбулат булдык. Төгәл бер атнадан күрешербез. Пока. исән-имин булыгыз.